Гомере буе мәғариф өлкәсендә эшләгән хезмәт ветераны Сәүиә Габдрәуп кызы Ханнаева 90 яшен тутырды. Юбиляр кунаклар килүенә сөенечен яшермәде. Зур рәхмәтләр әйтеп, ил башлыгының котлавын бүләкләренә кабул итте. Туган көнегез белән сезне. Менә безнең район башлыгы Рамил Хакимов исеменнән сезгә чәчәкләр. Бик күп сәламле сүзләр. Рәхмәт. Сәвия апа, сиңа менә шундый хатта килде әле Мәскәүдән. Юбиляр үзенең эшләгән вакытларын сагынып сөйләде. Яшьлек елларында искә төшерде. 7-нче сыйныфта укыганда сугыш чыгып, Сәүия әбинең яшьлек вакыты булмаганда кебек, башка яшьтәшләре кебек үк аның да басу кырларда эшләгәндә кулларыннан чалгы сәнәк тырма төшмәгән. Беренче мәртәбә колхозга эшкә чыктым чалгы белән борчак чабарга. Борчак чаптык. Аннан төрле вакыт эшләрдә колхоздың аның аты болып эшләдек инде ул чакны. Сәүия әби йөз яшәрләр нәселеннән, ул әнисе яклап хатын-кызларның озын гомерле булуларын да әйтеп үтте. Безнең нәсел озак яши. Менә әле авылда минем әни яклар озак яшады. Әле менә авылда әнинең зур тутасының кызы ноябрьнең 7-се. 7-сендә ноябрь менән 24-те дидерим. 100 яшы тулды. Әнинең туган бер туган апасы 100 яш тулырга 22 көн яшты да үлде. Әнинең әнисе 102 яш үлде, яшады. Әнинең иң әнинеке түгел, әбинең ние сыңнасы 103 яш яшап үлде сорлыда. Аннан әни Латиф абзый 102 яш яшап үлде. Әни әби. Әби минем әни 108 яшап үлде. Сәүия әби сәламәтлегеннән бер дә зарланмый, 5 вакыт намазын калдырмый, узган ел гына аякларына авыр операция ясаткан, яшәүгә, кешеләргә, дөньяга яратып карау һәм балаларының зур мәхәббәте аңа кабат аякка басарга ярдәм иткән. Я очень рада, конечно, что моя мама вот дожила до этих лет, что увидела моих детей, моих внуков. Мама, она мне очень хорошая. Конечно, она властная женщина, очень властная женщина. Мы все ее боимся, но и тем не менее она очень хорошая. Моих детей воспитала, вот моих девочек. Для меня она все, и опора, и моральная, и материальная, все. Я ее очень люблю и желаю ей еще, чтобы она жила. Потому что в любом возрасте мамы всегда нужны. Даже если мне будет 60, вот мне уже 60, и все равно мне мама нужна. Я к ней могу зайти, я могу с ней поговорить. Потому что эта мама, она мне скажет правильно, как все надо сделать. Яхшы кеше бик күңелле менә безгә бик ярдәмчел инде. Әле хаманда аңа ярдәм итә безгә. Аның үенә килеп керсәң, менә ни ул хама атна саен кабыр пешерә ул. Бер үзенә бер кастрюль камыр куябы, пироглар пешерә тәмле. Аның үенә керсәң, тәмле ис һәр вакытта да. Кунаклар шундый, күршеләре керә, дуслары килә инде шәйчәргә. Без киләбез менә шулай. Намаз укый, дуалар укый. Она красивая, хорошая, умная. Добрая. Я ей желаю здоровья и счастья. Я ее очень люблю. Хочу, чтобы она добрая, умная и заботливая. Она она никогда не сидит на месте, она всегда трудится. Желаю ей счастья, здоровья, чтобы она никогда не болела, чтобы она жила дольше. Больше 100 лет. Шулай табын артында күңелле итеп сөйләшеп, байтак кына хатирәләр дә яңарды. Сәүия әби үзенең ачык зиһене, яхшы хәтерә аша күпләрне телгә алды. Бүгенге көн тормыш муллыгына кат-кат сөенеп дога кылды. Индира Сайфуллина, Айдар Гарафетдинов, Баулы телевидение.